Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән онлайн дәрестә ихтыяҗлар һәм мөмкинлекләр турында сөйләшәбез. Ихтыяҗлар нинди була? Кесә телефоны, компьютер һәм телевизор, самолет һәм автомобиль булар кайчандыр бик сәер, гаҗәеп нәрсәләр булып тоела иде. Алар кулланыла башланганчы, кеше шулардан башка да яхшы гына яшәгән бит. Әмма күбрәк таралган саен бу әйберләр үзләренә зуррак яшәү тирәлеген яулап алалар. Кешедә аларга ихтыяҗ арта. Алар көннән-көн күбрәк кирәк була баралар. Дөнья үзгәрә, кеше ихтыяҗлары да үзгәрә. Кеше тормышта аннан башка көн итеп булмаслык нәрсәдер булуын аңлый. Һәм ул кирәкле нәрсәне үзендә булдыру өчен тырыша башлый. Мәсәлән, син яңа фильм турында ишеттең, аны тизрәк карыйсың килә. Син нәрсә эшләрсең? Әти-әниләреңә шул фильм дискын сатып алуларын сорыйсыңмы? Дусларыңнан алып торырсыңмы? Интернеттан файдаланырсыңмы? Кино театрга барырсыңмы? Башкача әйтсәк, нәкъ менә ихтыяҗлар кешене нәрсә дә булса эшләргә эттерә. Кешегә һава, су, азык-төлек, җылы йокы, ял кирәк. Ул ничек яшәве һәм үз нәселен калдыруы турында кайгырта. Бу биологик ихтыяҗлар. Әмма шәхес булу һәм җәмгыятьтә үз урынын табу өчен кешегә булар гына җитми. Шуңа күрә социаль ихтыяҗлар, аралашуга һәм хезмәткә булган ихтыяҗлар турында да сөйлиләр. Әгәр сәләтләрен чыгымга ашырга алмаса, тормышта үз урынын тапмаса, кеше бәхетле була алмый. Кешенең дөньяны танып белүгә, белем һәм күнекмәләр алуга, гармония һәм гүзәллеккә ирешүгә рухи ихтыяҗы бар. Хәзер балалар, сәләтләр турында сөйләшеп китик. Билгеле, бер эшчәнлекне башкаруның уңышлылыгы аның ысулларының никадәр тиз, тирән һәм нык үзләштерүдә ачыклана торган сәләтләр, мөмкинлекләр ярашуыннан тора. Алар кешенең белемнәре һәм осталыкларына гына кайтып калмый. Сәләтләрне гомуми һәм махсус төрләргә аерып карыйлар. Гомуми сәләтләр күзәтүчәнлек, күрү һәм эмоциональ хәтер, кузгаллау, иң күп төрле шөгыльләрдә уңышка ирешергә ярдәм итә. Махсус сәләтләр математика, сәнгать, музыка, әдәбият, спорт һәм башкалар билгеле бер эшчәнлек өлкәсендә югары нәтиҗәләргә ирешергә булыша. Кеше теге яки эшчәнлек буенча билгеле бер сәләткә ия булып тумый. Нәселдәнлек бары тик сәләт чаткыларын, кешенең потенциаль мөмкинлекләрен генә билгели. Алар сәләтлеләр үсешенең табигый нигезен тәшкил итә. Сәләт чаткыларына сизү органнарының тумыштан бирелгән. Кайбер үзенчәлекләрен, нерв системасы үзенчәлекләрен, чыдамлылык, акыл эшчәнлеге шуларга бәйле кертәләр. Әгәр кеше бик яхшы сәләт чаткыларына ия булып та, шуңа туры килә торган эшчәнлек белән шөгыльләнмәсә, аның мөмкинлекләре ачылмаячак. Алар шул эшчәнлекне өйрәнү һәм үзләштерү процессында акрында формалашачак. Хәзер балалар, без сезнең белән рухи дөнья турында сөйләшеп китәбез. Кешенең эчке дөньясы. Рухи дөнья кешенең эчке дөньясы, аның фикерләре һәм хис кичерешләре дөньясы ул. Бу дөнья рухи ихтыяҗларны канәгатьләндерү, ягъни танып белү, белемнәр үзләштерү процессында формалаша. Һәр кешенең үзенә генә хас рухи дөньясы була. Рухи яктан бай кеше яңа белемнәргә омтыла. Ничек, ни өчен, башкача мөмкин идеме, сәбәп нәрсәдә бу нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин? Әлеге сорауларны кеше бигрәк еш кабатлый. Син дә андый сораулар үзеңә биргәнсеңдер. Сиңа да мөгаен ул сораулар турында уйланырга туры киләдер. Моның кайчан булуын исеңә төшер. Бәлки өйгә бирелгән эшне үти алмагандадыр, әле дәрестә яңа материалларны аңлатуларын төшенмәгәндәме? Бәлки дустың өчен бүләк сайлагандадыр. Ничек кенә булмасын, син хәл итәргә кирәкле мәсьәлә белән очрашачаксың. Әмма аны хәл итү юлын табу җиңел түгел. Мондый хәлләр кешене уйланырга мәҗбүр итә, төрле уй-фикерләр тудыра. Проблема турында уйлану, аны хәл итү юлын табу җиңел эш түгел. Кешенең куйган максатына ирешү теләге никадәр көчлерәк булган саен, әлеге процесс тагын да киеренкерәк була. Уйлаганда, кеше фикерен туплап, шул уй эчендә кайный. Ярату һәм шатлану, хөрмәт һәм соклану, кайгы, нәфрәт, курку, кешеләрнең хисләре төрле һәм индивидуаль. Хисләр һәрвакыт кайсыдыр бер предметка юнәлтә. Аерым гына хөрмәт яки аерым гына ярату булмый. Хисләр кемгәдер, әти-әниләргә, дусларга, укытучыларга яки нәрсәгәдер, туган җиргә, яраткан шөгыльгә мөнәсәбәт ачыла. Бер үк төрле вакыйга төрле кешеләргә төрле хисләр уята. Бу әлеге вакыйганың нәкъ менә шушы кеше өчен никадәр мөһим булуын бәйле. Мәсәлән, китапханә ябылуын китап уку белән кызыксынмаучы кеше белми дә калыр. Әмма һәр атна саен кулына яңа китап алырга күнеккән кеше бу күңелсез вакыйга булачак. Хисләрдән эмоцияларны аерып карыйлар. Эмоциялар кешенең теге яки бу мизгелдәге кайфын белдерәләр. Кайф сөйнешле яки күңелсез, төшенке яки күтәренке булырга мөмкин. Ул һәрвакыт теге яки бу сәбәпкә, алган билгегә, дустың белән ачуланышуга, укыган китапка, караган фильмга бәйге була.
Яхшы һәм начар кайф кешенең үз-үзен тоташына, вакыйгаларга мөнәсәбәтенә йогынты ясый. Бер үк төрле вакыйганы кеше кайфына карап төрлечә кабул итәргә мөмкин. Мәсәлән, чинаяк ватылу кебек юк кына нәрсә әниеңдә аның еш кенә ничек узуга карап төрле кичерешләр, эмоциялар кузгатыр. Хисләр уйларга этәрә. Уйлар хисләрне кайната, алар кеше гамәлләренә йогынты ясый. Рухи яктан бай кешедә бурыч, гаделлек хисе үскән була. Ул гаделсезлек күрсә, битараф кала алмый. Хакыйкатькә омтылу, яңаңны белү теләге кешене тырышып эшләргә, авырлыкларны җиңәргә этәрә. Бүген без сезнең белән балалар кешенең ихтыяҗлары һәм мөмкинлекләре турында сөйләшеп алдык. Киләсе очрашуларга кадәр.